Бүген башкалабызда Буа дәүләт драма театры гастрольләре башлана. Бу уңайдан Татар-информ агентлыгында матбугат конференциясе булып узды. Бүген Кәрим Тинчурин театрында иң беренче булып алар Мирсәй Әмирнең Тормыш җыры пьесасы буенча куелган Фатыйма спектаклен күрсәтәчәк. Шулай ук башкала тамашачыларына Зифа Кадыйрова повесте буенча сәхнәләштерелгән Бәхеткә юл кайдан? Иван Вырыпаевның Иран конференциясе, Иван Тургеневның Муму хикәясе буенча куелган Барыня спектакльләре дә тәкъдим ителәчәк. Гастрольләр 20 нче октябрьгә кадәр дәвам итә. Ну, бундый вакытта Казанга килеп спектакльләр күрсәтү үзенә күрә бер батырлык дип саныйм мин. Без инде ул яктан авантюра җитә безнең. Ну, нишлисең? Килеп күренеп киткәч, ниндидер адымга этәрәчәк, ниндидер идеялар киләчәк, нәрсәне төзәтергә кирәк булачактыр. Бәлки, мондагы ниләргә ниндидер бүтән төрле фикерләр ишетербез, бәлкем. Казан гастрольләренә без аеруча бик дулкынланып әзерләндек. Аеруча бит менә уникесе көн дулкынландыра безне Мирсәй Әмирнең Тормыш җыры Фатыйма спектаклен уйнаганда. Менә аны Казан тамашачысы ничек иттереп кабул итәр дип бераз гына дулкынлану бар, әлбәттә инде. Ләкин Алла теләсә, Алла теләсә, бар да әйбәт булыр дип ышанып калабыз инде.